Депутатları Sovet Federatsiyanıñ, Госсовет Tatarstana, da bilmeyim, Академия наук, da bilmeyim, epsileri keleler Qırımğa. Epsileri kendi kanallarınen birisilerinen körüşeler ve bizlernen de körüşmege tırışalar. Men arqadaşlarımnen beraber Meclis azaları olaraq Sovet Federatsiyanıñ nesinen körüştik, deputatlarınen ve ebet burada askerler keldigi doğru degil deyip bunı añlatmaya tırıştıq. Hatırlaysıñız, 27-sinde de sessiyada referendumnı olar qabul ettiler, 25-nci mayısta. 25-nci mayısta men dedim, tamam, 25-nci mayısta ola bilir, amma o zaman tüşüneyik, sualler nasıl ve 25-nci mayısqa bir-eki ay bar, insanlara yahşı etip bunı epsini añlatmağa mümkün. Aman olar soñ bir-bir artından başta 30-ncı martta çevirdiler, soñ 16-ncı martta çevirdiler. Añlaşıldı ki, bularnıñ planları, planlarını yerine ketirmek içün olar daa çoq bile tez çalışmağa, işte planlarını ferân deñiştirip, tezleştirdiler yapacaq adımlarını. Сказали, что ждет наш народ согласно российских законов. Завтра ни одной демонстрации, ни одного митинга мы не сможем проводить, потому что это у них уголовно наказуемо, и все, рот закрыли нам. Мы опять должны будем вернуться к 60-м годам и заново начать национальные движения. Çünki başqa milletlerin hepsiniñ vatanları bar ve они самоопределились давным-давно все. Почему мы все время тоже говорим, что вот живут народы, и мы вот готовы составлять 33, мы можем говорить, да, мы готовы составлять 33% и все остальное. Что есть представители других народов, которых много, и они тоже должны быть обеспечены. Но представители других народов, они народы. Почему-то мы все время позволяем говорить о том, что вот тут живут так много народов, и вот крымские татары среди них тоже. Вот это понятие «коренной» на самом деле как-то ставить во главу угла, мне кажется, это правильнее. На самом деле, ну просто не только ссылаясь на там, документы, декларацию ООН, а вообще на самом деле так. Niçün deseñiz, epimiz üyge barğanda, epimizniñ üyümizde ahvalımız şunda yahşı tügül. Apayımnıñ öyle fikiri bar, aqayımnıñ, anamnıñ başqa fikir. Оно эмоциональное, нервное состояние не только уже человека, а народа очень сильно возбужденно. Bu taraftan biz mına men bilem, regional meclis olar qurıp, inkişaf etip, biz 3 kün evelsi cıydıq bütün regional meclisleri, din cemiyet reisleri, imamları Saq regionda. Keldi 75 tane adam. Men bir öyle şey yaptım. Ayttım, er biriñiz bir özüñizniñ teklifiñizni, özüniñ körüşiñizni aytıñ. 15 adam çıqış yaptı. 13 adam ayttı, bizge yaşamaq kerek, bizim balalarımıznı oqutmaq kerek, biz ne da bu alda ne qadar olacaqmız. Eki dane adam çıqtı, bir danesi Kabardino-Balkariyada apay çıqtı. Keldi, siz bilmeysiz Rossiya ne bolğan o dedi, istemeyim Rossiyağa dedi, и daa bir dane adam öyle çıqış yaptı. Maña keldi 8 dane Saq regionda bizde 22 dane militsioner çalışa. Olar da şimdi bu meseleni körip episi qorqalar. Soñ satqın demesinler, olarğa epsini işinde aytalar. Ariza yaz, kir, endi 22 dane adam. Kim olarnıñ qorantasını baqacaq? O 5-6 yıl oqudı. 12-13 yıl çalıştı. Prokuraturada öyle mesele. Райадминистрация, райсовет, anda da olar alalar присягу öyle mesele. Yani gruplar arası konuşma yapmak için. Ve zemanevi keçici bir icra organı kurmak gerek. Hem de Rusya'nın konuşmak gerekirse hükümetin, o çünkü çaresiz bir şekilde biz Kırım'da kalalım, onların aslında hem de gerekirse Ukrayna hem başka bir güçlerin hem konuşma hem gerekirse çalışma. Bu grup hiçbir zaman uzun başına biz Kırım Tatar hükümeti ya devleti ya böyle bir şey aytmaz. Olacak şey tügül. Ama bu, böyle bir hallarda o çalışır. Şu grup sadece köydeşleri Qırımda Qırım Tatarları Ukraina işi alıp baracaqlar. Şay tügül mi? Eger de 20 yıldan evelsi zamanları hatırlatacaq olsaq, Ukraina bizni qarşıladı. Bağçasarayda qarşıladı, qarşıladı, başqa endi Molodöjnıda qarşıladı, menim hatırımda bar da endi. Şükür Alla, hastalaştı künü. Onı hatırlayım. Bunıñ içün menimce şimdi eki stsenariyimiz bar. Birincisi, mına şu eki mitingde eki, ну, bir programma ilân etildi. Birinci, Lenin abidesi alıp atmağa, ekinci, bütün mına şu Qırımdaki degen park adlarını çıqartmağa partisinden. Eki adım, üçünci adım, şu Aksönovla beraber dostça endi halq işanıç, ya halq işanç, güvenlik ükümeti qurmağa. Mına, men mında şimdi oturamın, diñleyim, meraqlı bir şey. Endi köpten tügül bütün Meclis mına qırımtatarını Ukraina askerine çevirmek tırışqan soñ, şimdi prokuraturada çalışqan, başqalarda çalışqan, demek Ukraina devletine resmiy olaraq ant bergen soylarını af ete. Olarğa çalışmaq kerek, olarnıñ balaları bar, olarnıñ bir şey bar da, çalışa bersin, ya şu yerli saiplerni, amma kimler olar, bilesizler? Ant bozdırğan soyları. Ant bozdırğan soyları. Demek olarğa mümkün. Amma sade bir halq, soqaqtaki, köydeki bir halq, mına Ukraina işansın, işanar, devam bersin, bizim gururımız bar. Ebet, Ukraina devleti bizni yoq etmege 20 yıl içinde tırışqan soñ, biz de şimdi olarğa ne, sadıq köbek olayıq. Başqa bir şey de söyleycek olamam da. Bizim aramızda öyle söz yoq edi, amma onı tüşünmek kerek. Yazıq ki, yazıq. Bir dane qırımtatar milletvekili devamlı Ukraina basınlarına böyle açıqlama ete. Qırımtatarlarğa silâ bermek kerek. Qırımtatarlar arasında Hizb ut-Tahrir, vahhabi, salafitler kele, maña cihad etecek olalar. Biz şimdi bu bir taraftan hepimize böyle bölgedeki quvanç bir şeydir, amma bu bizden çoq böyle büyük bir sorun. Çünki çoq işanğan, çoq inanğanlar senden daa çoq ziyade beklerler.